очрашу хөрмәтенә дип бер-беребезне ялкынлы кайнар сәлам, алкышлар белән сәламлик әле. Исмаилләр, шешеңгерләр, урлар, кайткан кунаклар, Сабан туйлар мөбарәк булсын! И гүзәл соң безнең Сабан туйлар, халкым кебек тыйнак, ягымлы, халкым кебек олы, киң күңелле, халкым кебек дәртле һәм моңлы. Кадерле авылдашлар, рәхим итегез ямьле Шушма буйларына, Сабан туйларыбыз мөбарәк булсын! Инде хөрмәтле кунакларыбыз, авылдашлар, якташлар, догадан да зуры булмас, хөрмәткә лаек булган шушындый зур Сабан туебызны башлап җибәрәбез изге нияттә догалар белән. Хөрмәтле кунаклар, укыган догаларыбыз кабул булсын. Исмаил авылының хәзрәте Шамил хәзрәткә сүз бирәсебез килә. Рәхим итегез, Шамил әфәнде, уртага чыгыйк әле, мәйдан уртасына. Бик матур итеп киенеп килгәнсез, рәхим итегез әле. Догадан да зур булмас. Аллага тапшырдык. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه أجمعين Мөхтәрәм җәмәгать, менә без инде Сабан туена җыелдык. Татар халкының милли бәйрәме Сабан туйлары. Сабан туйларын башлап җибәрер алдыннан пәйгамбәребезнең бер сүзен искә төшерәсе килә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтеп калдырган. Әгәр бер җирдә кешеләр җыелды исә, монда Коръән сүрәләре, Коръән аятлары укылмаса, бу җыелу хәерле булмас. Монда теләгән теләкләр дә хәерле булмас, эшкә ашмас дигән. Менә шуның өчен дә безнең монда бу шушы хәер татар халкының милли бәйрәме Сабан туена җыелуыбыз хәерле булсын. Безнең бу очрашуларыбыз хәерле булып, безнең монда теләгән теләкләр хәерле булып эшкә ашсын дисәк, без Коръән сүрә, Коръән аяте укып, аның савапларын үзебездән алда.